Әлегә кадәр бу форум башланганчы Сәләт нигездә ул система буларак үзе бер оешма дисәң дә була, хәрәкәт буларак төзелә килде. Һәм без үзебезнең арада интеллектуаль яктан үзләрен күрсәткән, конкурс олимпиадаларга җиңгән балаларны туплап, аларны рухи яктан ныгытырга тырыштык һәм татар кинолары белән бергә әйләнепме, үстерепме, татар теле мөхитендә тәгәрәп яшәдек. Һәм ул дәвам итәчәк. Әмма инде Сәләт быел безнең беренче сезонын башлады. Кәрә ясый бабызга яшь була. Шуларда инде Сәләт башкаларны кунакларын чакырып та үзенең кирәк хөрмәтен күрсәтерлек, ничек Сәләткә тәрбия, башка мәсьәләләр, укыту мәсьәләләре каралган күрсәтерлек дәрәҗәгә үстердек тә без. Шул фикердән чыгып безнең теләкләребез президентка Сәләтне безнең Казаннан шикәрәт чыгарырга, Сәләт башка яшьләргә дә эшләсен, республикадагы башка Сәләт аланнарында булмаса да Сәләт чараларда катнаштырсын дигән фикердән чыгып дәвам иттем дә бу форум. Ягъни форум инде хәзер Сәләт үзе эчендә калганнардан түгел, күрдегез, монда институтлар киләчәк, монда киләчәк 2000 артык Сәргә районнардан мәктәп балалары, теләгәндә җиңүчеләр, Сәләт оештырган чаралар. Для того, чтобы предоставить возможность всем детям, участникам форума Сәләт, а это самое главное, получить те знания, которые они не могут получить в школе. И здесь мы вместе с Министерством образования и науки Республики Татарстан, Министерством молодежи и спорта Республики Татарстан именно попытались собрать лучшие кадры с Академии наук Республики Татарстан, лучшие кадры со всей России, которые на сегодняшний день являются флагманами неформального обучения, представители тренерского пула Европы. 10 миллионов бюджет этого фонда. Күчте хәзер яңа форматка. Бердән без үзебезне инде Сәләт кысаларыннан чыгу хәләтенә җиттек дип саныйбыз. Моңа күрә Сәләтнең хәзерге бүгенге сыйфаты үзе эшеннән түгел, үзе эшеннән киңәю, тагын кеше арттырма түгел, һәм Сәләт сәләтләр дип санау түгел. Менә шул магнит белән, менә шул энергия белән башкаларында шунда көтү һәм алар белән бергә хәрәкәткә килү. Биредә ул Сәләт булып чыкмас, менә барыбер тора бара. Менимчә, без яхшы нәтиҗәләр күрәбез дип өмитләнәм. Рөстәм Нургалиевичнең анда булу форматы күпкә киңрәк. Менә Путин Медведевлар очрашу кичексез каралган. Зур шакылда, изелле бала катнашында шундый сөйләшү булачак. Рөстәм Нургалиевич ничек вакытын бирә ала, алар белән сөйләшә балалар белән. Аңа кадәр без аны планлаштырганча 2 сәгатьтә безнең белән булыр дип инде. Аңа кадәр ул шул безнең форум буенча йөреп чыгачак, ул үзе карап, һәм шул вакытта да очрашулар һәм әңгәмәләр булачак. Бу шундый ачык формат белән иншалла. Әлегә кадәр булды, хәзер дә шулай кара. В этом году в Сәләте на форуме появляется детский сад, или бәрәкәш площадка, как мы ее называем. И там у всех тех выпускников сообщества Сәләт, ну, если можно так выражаться, да, выпускники, наверное, неправильно называть, те люди, которые сообщество Сәләт, начиная с 94-го, 98-го года, это уже, ну, молодые люди, там, возраст которых приближается к 30, у них свои семьи, у них дети 5-6-летние. И вот у нас запланировано около 30 детей, которые будут там 15-16, для них своя программа, они тоже будут участвовать.